Очрашу. Төн ортасы. Ишек шакый берәр. Апрельнең соңгы көннәре. Юкса күптән юк иделәр безгә Тукай әфәнденең килгәне. Ишек ачтым. Бергә каһвә эчтек. Төне буе шигырь сөйләде. Ул киткәндә бер үкенеч булып, җирдә калган икән сөйгәне. Тынып калдык. Тынып торды бер мәл. Ютәлләде яна, булды. Сораштырды яшти. Ничек диек сезнең яңа гасыр буыны? Сау буллашты. Юлга чыгып китте. Бер борылып бакты. Түзмәде. Уфуктагы алтын яктысыннан карап тора Тукай күзләре. Biz рәхмәт. Мен өзімде бек соңмындым. Мен бір повесть жазғаным, шатып табамындым деп алдап яздым әлбетте. Білмеген келеш. Ләкин мен оны дұрыс сөйлетпегенмін, үстінде келген моментте. Міне 30 yaşta мен 1-ші мәртебе дусларда. Анда бір издеу ек кішіліге. Онман, неше yok. Hatta Ерек Бәдірттен Оразай ауылында тұрып, Шатыртауға күнде құрап тұрып. Бір мәртебе мінгені болмаған, біз мұны алып міндік. Шоннан сайын міну башланды, қайтқан сайын Шатыртауға міну. Анда мені бір Құдайға яқын айбалу көбек, мен деді бір чистарыны айту көбек. Шонда бір достар біле мәне тұрған едім. Hem sonundan binanda Şatırtauğa bağışladım, şiirler de yazıldı, bejler de yazıldı, birisini etken de o jörgüt popüler de Tuğulbay, meyanısını aytalım. Mine bu eserimde kırptım, ben o Şatırtau turumları meserinin, bu roman, Kuktel'de uygulan çıktı desem de 16. yılda bulgan iken. Әлі оңалағына yazıldığım dinleyen köpürgen edim. Bunda benim Aznakay da üstten Balaşak, yaşlık yılları hem armiye hizmetim. Elle күпме үлән үсә җирдә. Күктә меңәрләгән кош оча. Һәр кайсысын тотар чалап очып сөйләшә безләсә кешечә. Фәкать иман гына бер мәгънәле. Кыйбла гына бер үк якта ул. Шуның кебек ана телебездә тимер казык төсле якты ул. Адам баласының гомер юлы фани дөнья булган шикелле. Бишек сабыйның әннә сүзе һич була алмый 2-5 телле. Йылан телегенә 2 чаклы. Йылан чабар тешен чыгармый. Тик агылы тешләр 2 нокта. Кыйларның берәү чыгар. Теге